Xeyirli gün. Biz Tataristan Prezidenti qarşısınдағы татар тілін саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясы игълан иткән әдәби бәйгегә багышланган матбугат конференциясына җыелдык. Безнең кунакларыбыз Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе вице-президенты Дания Фатих кызы Захидуллина, 6-нчы чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, халык шагыйре Аркаил Рафаил улы Зайдулла һәм Казан утлары журналы баш мөхәррире, язучы Рөстәм Усман улы Галиуллин. Башта сүзне Рөстәм сездән башлык инде. Сез бу әдәби конкурс хакында сөйләп китсәгез иде. Сез нинди әсәрләр монда кабул ителә, кайчаннан кабул ителә һәм кайчанга кадәр? Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Шуннан да менә бу конкурсның әлеге этабында, оештыру этабында җаваплы кеше буларак, шартлары һәм таләпләре турында кыскача гына әйтеп узасым килә. Бу билгеле булганча, әлеге конкурс безнең Татарстан президенты каршындагы хузурындагы дигән менә яңа сүзләп таптыган татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм аның рәисе Марат Котов улы тәкъдиме белән башланып китте. Һәм инде республика президенты Рөстәм Нургали улы Миннехановның хуплауы белән гамәлгә ашырыла. Беренче чиратта бу чыннан да үзенчәлекле конкурс, мондый масштаблы конкурсның бездә әле уздырылганы булмады. Беренчедән аның финанс мөмкинлекләре, ресурслары һәм инде оештыру юнәлешләре буенча. Һәм шулай ук инде аның номинацияләрдә күплеге ягыннан караганда. Бу конкурс бездә бик масштаблы айрым яңа конкурс булып тора инде. Шулай ук әлеге конкурсның нәтиҗәләре дә китапларда дөнья күрәчәк, электрон китаплар басылып чыгачак һәм аудио китаплар язылачак. Димәк, инде эшнең нәтиҗәле булуында көтәбез. Һәм инде аның масштаблы булуы турында тагын бер генә дәлил китерә алам. Әле башлап җибәргәнгә бер айда булмады, безгә инде 100ләп эш килде, 100гә якын эш килде. Көн сайын 10га якын эш килә башлады. Хәзер чыннан да көтеп кенә торганнар диярсең әлеге конкурсны. Билгеле булганча, әлеге конкурс 10 номинациядә уздырыла. Сезгә таратылган пресс-релизларда инде алар бардыр. Шуңа күрә кабатлап тормыйм. Суммаларны күрәсез. Шактый зур суммалар. Минем әлбәттә монда әле Дания Фатиховна да Кайла бида сөйләрләр. Аның нинди ничек итеп алар күрергә телиләр бу конкурсны, нинди әсәрләр көтәләр. Ләкин мин оештыру буенча гына менә коллегалардан бер ярдәм сорыйсым килә. Безгә нигезләмәләре аның хәзер инде таратылды. Дәүләт оешмалары аркылы да, иҗтимагый оешмалар аркылы да, чит төбәкләргә дә һәм инде матбугат чаралары аркылы да таратылды. Ләкин аңлап җиткермиләр. Менә безгә килгән эшләр барысы да ачык конкурска кебек килә. Бу конкурсның аның бер шарты бар иде, ул ябык конкурс. Нәрсә өчен эшләнде? Мөмкин кадәр инде гаделрәк үссен һәм инде жюри составында кемнәр катнашканын белмәсен өчен. Димәк, тип матбугат чаралары аркылы яктыртырга кирәк. Оештыруда инде безгә җибәрелә әсәрләр псевдоним белән. Бер конвертка димәк салына 3 нөсхәдә әсәрләр псевдоним белән. Эчендә аның конверт була. Ул конвертта катнашучының исем фамилияләре языла. Һәм ул электрон дискта яки флешкада бирелә, тапшырыла. Почта аркылы безнең калган адресына җибәрелә. Менә шушы этапта без шактый ук кабат-кабат һәммәсенә язырга мәҗбүр булабыз. Шушыны менә Татар информ аркылы, интернет аркылы зинһар басым ясасагыз иде. Һәм инде жюри бу мөмкиндә әлегә жюри билгеле түгел. Аның исемлеген туплау, тәкъдимнәр туплау бара. Алга таба шушы конкурска килгән әсәрләр 1 сентябрьгә кадәр роман номинациясеннән кала барлык әсәрләр безгә киләчәк инде 1 декабрьгә кадәр роман номинациясенә әсәрләр туплана. Без аны жюрига тапшырачакбыз. Жюри хәл итәчәк җиңүчеләрне, комиссия аны хуплаячак. Оештыру тәртибе менә шулай булачак конкурсның. Рәхмәт. Дания Фатиховна, сез әйтеп китсәгез иде, сез нинди әсәрләр көтәсез һәм әле жюри булмаса да барыбер сез әйтә аласыз торгансыздыр. Нәрсә бәяләнәчәк беренче чиратта? Ниндидер тематика сез көтәсезме? Язучыларга нәрсә әйтер идегез? Әзгенә теге менә сүзне шулайрак башлыйм әле. Әлбәттә, менә мондый конкурс игълан ителү, ул инде бер максатка
yöneltilgen була, ул да булса milli әдәбиятны, татар әдәбиятын үстерү. Һәм татар әдәбиятын үстерү дигәндә без нәрсәне күздә тотабыз? Теләсәң инде milli әдәбиятны үстерү дигәндә, шул әдәбиятның дөнья әдәби барышын байытырлык, дөнья әдәби мәйданында тәкъдим ителерлек, миллионлаган тиражлар белән чыга торган шедевр әсәрләр бирүе әлбәттә идеалда күздә тотыла. Ләкин шедевр әсәрләр бирер өчен, мәсәлән, 50-60 миллионлы тиражлар белән инглиз телендә, татар телендә, башка телләрдә басыла торган әсәрләр бирү өчен milli әдәбиятның язучылары күп булырга тиеш. Әдәбият шундый өлкә, анда сон сыйфат белән дә бәйләнгән. Менә бу очракта мин бер цитата китерәсем килә. Совет чорында бик танылган бер әдәбият белгече бар иде, Михаил Борисович Храпченко. Ул язучыларны 3 төркемгә бүлгән кеше. Ягъни беренче дәрәҗәдәге язучылар, икенче дәрәҗәдәге язучылар, өченче дәрәҗәдәге язучылар. Һәм аның шушы бүленешне аңлатканнан соң бер нәтиҗәсе бар. Ул әйтә, беренче дәрәҗәдәге язучылары булсын өчен әдәбиятның икенче дәрәҗәдәге, өченче дәрәҗәдәге язучылары булырга тиеш. Бер яктан караганда бу фикер инде әдәбиятка кагылышлы, шактый усал, тәнкыйди яңгырый. Ләкин икенче яктан әдәбиятта каләм тибрәтүчеләр, язучылар күп булмаса, ул әдәбият үсеш кичерә алмый. Һәм менә бу конкурсның да максатын әдәбиятка күбрәк кешеләрне тарту, бигрәк тә яшьләрне күбрәк тарту. Һәм әдәбиятта үзенең көчен сынаучылар, каләм сынаучылар күбрәк булсыннар иде. Алар әдәбиятка тартылсыннар һәм әдәбиятка үзләренең өлешләрен кертсеннәр, үзләренең яңалыгын алып килсеннәр, үзләренең иҗади фикерләү үзенчәлеген сыйфатын күрсәтә алсыннар иде дигән максатны күрәм мин шушы конкурсның артында. Әлбәттә, конкурс ул әдәбиятны үстерүнең бер юлы гына, бер чарасы гына. Ул һич кенә дә башка чараларны, башка юлларны алыштыра алмый. Әдәбиятта остазлык та, әдәбиятта үрнәк тә, әдәбиятта анда килгән кешеләргә шәхси иҗади ярдәм күрсәтүдә алар да булырга тиеш. Ләкин шул вакытта конкурслар, менә бу очракта инде Рөстәм Госманович бигрәк тә бу өлкәдә хәбәрдәрдер. Аерым бер жанрлар өлкәсендә гаять нык активлыкка китерәләр. Мәсәлән, төрле чорларда, төрле заманнарда, төрле елларда хикәя конкурслары, повесть конкурслары булып ала. Һәм менә шушы вакытта әлеге жанрлар үсеп китәләр һәм шул жанрларда татар әдәбияты моңа кадәр булмаган өр-яңа, кызыклы әсәрләр белән байып кала. Бу очракта да без әлеге конкурстан шулай итеп татар әдәбиятының өр-яңа, кызыклы, заманча, матур әсәрләр белән баюын көтәбез. Әдәбият, милли әдәбият ул инде ерак идеалны, зур идеалны күрсәткәндә, теге шедевр бирү дигән сүз телгә алынды. Ләкин шул вакытта милли әдәбият ул шушы әдәбият, шушы милләтнең укучысы өчен кирәкле әсәрләрне дә бирү максаты, шедевр бирү кебек зур максаттыр дип уйлыйм мин. Һәм бу конкурс менә шундый әсәрләр бирер дип ышанып калам. Рахмат, Виктор. Әфәнде, сезгә сорау, менә сез бу мондый бәйгеләрдән нәрсә, нинди нәтиҗәләр күрәсез һәм бу бәйгедән дә ниндидер теге ятлыгып букырлык әсәрләр булыр дип өметләнәсезме? Рәхмәт. Сүземне башлап, Рузилә өчен әйтмәкче булам, бу конкурста, бу ярышта без катнаша алмыйбыз, комиссия членнары. Шуңа күрә күп кеше тынычланырга мөмкин. Конкурс, ягъни ярыштан нәрсә китәсең? Ул Африкада да ярыш инде, шуннан да Дания дөрес әйтте, ниндидер бер теге идеал ният, идеал теләк, ниндидер шедеврлар көтү булса да, без аның бит чынга ашмасын беләбез дөрес әйткәндә. Конкурслар белән генә мин әдәбиятның теге
кимәлен күтәреп буладыр дип уйламыйм. Ул бик күп факторларга бәйләнгән нәрсә. Ә менә язучыларга стимул, аларны язарга рухландыру ягыннан, матди стимул үзе бик зур нәрсә безнең менә шушы икътисади шактый авырлык кичергән көннәрдә. Ул әлбәттә күпмедер менә язучыларыбызны матди яктан тәэмин итәргә тырышуда дип аңлыйм мин. Әлбәттә конкурска катнаша икән кеше, анда инде менә ул йөзләгән әсәр килде ди, әле бит әле жюрида юк, төгәлегенә менә яшерен икәне дә аңлап җиткермиләр. Димәк, ул йөзләгән булачак килгән әсәрләр. Анда инде төрлесе була, берничә шигырь язган, менә әниемне яратам, яисә авылымны сагынам дигән. Яисә бүтән төрле теге. Алар күпчелектә булачак инде ул. Ләкин барыбер менә шулай теге әдәбиятка ят булмаган даирәне кузгатып җибәрү, әдәби дөньяның үзен әз генә менә шулай рухландырып алу, минемчә, менә шушы ярышның төп максатыдыр дип уйлыйм мин. Мин үзем шулай уйлыйм. Бу инде рәсми яктан әлбәттә югарырак сүзләр белән аңлаталар. Әлбәттә, менә тема мәсьәләсендә нәрсә турында, нинди әсәрләргә өстенлек биреләчәк. Мин үзем менә анда бит инде андый таләпләр юк. Теләсәң нинди темага язарга була, теләсәң нинди жанрлар инде күрсәтелгән. Роман, бәян дип әйтәбез инде без аны Иделдә нүк килгән минем терминология, повестьны. Хикәя, шигырь, поэма. Поэзия, проза дип икегә бүләргә була инде булай. Тематик яктан менә бездә бик күп әсәрләр языла бит инде менә театр нинде дә шулай әсәрләрендә дә, драматик әсәрләрдә киңкүреш бытовой темаларга. Мәсәлән, бик күп пьесалар языла, аның кайберләре спектакль булып та чыга, сөйләшеп утыралар, кайнана, килен конфликтлары. Яисәндә ике хатын-кыз бер ир, яисә киресенчә керә, стәл янына менә сөйләшәләр дә, бераз әйдә чәй эчеп алыйк мәлә дип әйтеп, шуннан китә. Прозада да улай бер безнең киң таралган. Мин аны әйткәнем, безнең төп максат нәрсәдә соң? Әдәбият бит ул барыбер күпме генә biz аны күз йомарга теләсәк тә, ул сәясәт дигән сүз барыбер. Шуңа күрә безгә нинди әсәрләр кирәк бүгенге көндә? Бүгенге көндә безгә кирәк татарның милли аңын күтәрә торган әсәрләр. Әлбәттә, ул теге акка кара белән язып куелмаса да, минемчә, жюридә кемнәр буласы тегәлегенә билгеле түгел. Бәлки анда бездә булырбыз, чөнки катнашырга мөмкинлек булмагач, андай теге кагыйдәдә язылган комиссия членнарының. Ләкин әгәр дә миннән мәсәлән сорасалар, шулай Дания белән Рәстән дә килешер дип уйлыйм. Монда әлбәттә 100% намуслы, 100% теге объектив кеше була алмый инде ул сүздә. Ул андый булса фәрештә булып учып китәр иде. Иң менә без инде барып тәкъдим итәрбез, әгәр бездән сорасалар, әдәбият өчен нык борчыла торган объектив кешеләрне жюрига. Һәм ниндидер теге ул кеше миңа ошый, минем ул дус, фәлән дигән принципларны без әлбәттә читкә куярга тиеш. Һәм бәя биргәндә менә ул әсәр безнең менә хәзерге вазгыятьтә безнең милләткә, яисә безнең укучыларга нәрсә бирә, нәрсә китерә, нинди тематик киңлек алып килә. Менә бу ярышның нәтиҗәләре шундый булырга тиеш минемчә. Рахмәт. Сорауларга күчик. Нинди сораулар бар, Рәзилә? Минем беренче соравым,
аңлавымча, әсәрләргә автор әсәрен тапшыргач, авторлык хукукларын Татарстан китап нәшриятына бирә. Ни өчен бу шулай каралган? Һәм нинди хукуклар турында сүз бара? Бөтен тулы хукуклармы һәм әллә ниндидер өлешчәк хукуклармы? То есть хәзер кемнеңдер әсәре ниндидер зур кызыксыну алса, ул аннан соңыннан шул конкурста җиңгәннән тыш бернинди дә файда ала алмаячак булып чыгамыни? Рөстәм. Мин җавап бирәмен инде. Бу нигезләмәнең әлеге пункты юристлар карады. Алар тарафыннан тәлгән инде ул каралып. Монда нәрсә турында сүз бара? Гадәттә менә сезнең белән дә сөйләшкәндә бар. Гадәттә конкурслар була, әйтик шул грантлар уза, һәм аның нәтиҗәсен без күрмибез, шулай бит. Нәрсә булган ул, ничек булган ул дип инде, нәрсәгә кемгә хезмәт итә ул дип. Бу очракта без инде барбер бик яхшы әсәрләргә мөмкинбез бит инде. Бүгенге көндә шушы комиссияның бер юнәлеше булып тора, интернет челтәрләрендә дә безнең татар контентын булдыру, безнең медиага йөкләнде ул. Шушы максатында күздә тотып, конкурска килгән әсәрләрнең хукукы, әлбәттә авторлык хукукы кала инде кешедә. Ләкин алга таба электрон китаплар итеп эшләү, аудио китаплар яздыру өчен инде, һәм алга таба да менә басма китаплар бастыру хукукын шуның өчен без тапшырырга булдык китап нәшриятына. Ул инде китап нәшриятына бу мине димәк медиага дип әйтик инде без аны. Һәм пунктта китап нәшрият дип күрсәтелгән положение нигезләмәдә. Монда аның белән төзәячәкләр әйеклешүне. Димәк инде шушы медианың китап нәшрият аркылы Китап нәшрияты медиага карый, агентлыгына карый. Китап нәшрияты бит инде әле күптән түгел генә үзе дә чүт кенә юкка чыкмады. Димәк, әгәр дә андый үзгәрешләр була икән, барыбер һәм ничә елга ул бу миңа да аңлашылып бетмәй. Ничә ел хукуклы була мәсәлән ни? Бу әле нигезләмәдә күрсәтелде. Тулы хукуклар турында сүз бара. Исключительныймы и не исключительные правамы? Юк, монда беренчедән хәзер авторлар бит инде, димәк, шушы анда эш әйбер билгеләнгән әлеге вакытка кадәр электрон китап, басма китап һәм инде шушы аудио китап. Алга таба Татмиди юристлар эшләгәндер әлбәттә. Юк, аны алай эшләмәделәр. Алга таба шушы авторлар белән һәммәсе белән дә килешү төзеләчәк җиңүче әсәрләр белән. Анда бит бөтен җиңүче әсәрләр турында сүз бара монда. Алар белән аерым килешүләр эшләнәчәк. Ул әле алдагы этапта. Хәзерге вакытта менә шушы эш әйберне күздә тоталар. Электрон китап, аудио китап һәм басма китап. Бу инде киләчәктә әгәр дә әсәр җиңгән очракта аны алга таба итерер өчен дигән изге максаттан чыгып эшләнгәндер инде ул бәлки. Әсәр белән Голливуд фильм төшерергә теләсә, то есть авторлык хукукын аңа сәгъдәт өчен бирәчәк һәм язган кешенең бернинди дә файда ала алмаячак моннан алга таба. Юк, менә монда мин әйттем, шушы эш нәрсә турында бар әлегә сүз. Татарстан китап нәшрияты белән бәйле турыдан туры. Ну, хәзер Татарстан китап Микрофонга. Мына. Татарстан китап нәшриятының статусын үзгәртү турында сүз чыкты менә хәзер. Бу статусы үзгәргән тәкъдирдә дә бу хукуклы булып кала дәринде, шулай дип уйлыйм. Татарстан китап нәшриятының статусын үзгәрүгә монда бит инде аның юридик формасы үзгәрүнең катнашы юк. Юк, монда бу темага чыннан аның катнашы юк инде. Безнең бүгенге көндә аудио китаплар яздыру белән алар макташчан рәвештә шөгыльләнәләр. Шулай бит? Электрон басмаларны әзерләү белән. Нәкъ менә шушы алар эшләрне башкарганга күрә аларга йөкләнде бу. Юк, монда хикмәт сорауда ни бар? Әгәр дә нәшрият үзенең статусын үзгәртә икән, хукук кемдә кала? Авторлык хукукы. Мин инде уйлыйм, Hollywood тәкъдим итәр дип. Менә бу килешүдә үзгәрешләр булу мөмкинме? Менә шуны гына мин монда. Мөмкиндер, шул кала менә шул. Әгәр дә статус үзгәрә икән, статус үзгәргән вакытта бу очракта Рөстәм Галиуллин җавап бирә алмый бит инде хәзерге вакытта стилярдан сорау. Юк, монда җавап та биреп булмыйдыр әле. Шуңа күрә уйлану өчен генә бу теге. Нәшриятына нинди дә булса акчалар тапшырыламы бу китапларны чыгару өчен? Нинди суммалар каралган? Монда дөресен әйткәндә, Бу эшне дәвам итү өчен. финанс мәсьәләсе турында гомумән әле сүз бармый. Монда җиңүчеләргә бәлки жюри ағзаларына да ниндидер түләүләр турында әлбәттә сүз булачак инде, ләкин бүгенге көндә конкурс игълан ителде һәм менә без әлеге этапта без бары тик
туплаучылар гына менә әйтик миңа тапшырылды һәм казанатлар редакциясенә. Без туплыйбыз һәм жюри игълан ителгәннән соң аларга тапшырабыз. Yok, ol әйбәт әсәр булса, нәшрият әйбәт әсәрне күмен чыгару ягында. Вакытын әлбәттә біз нәтиҗә турында сөйләшә башладык. Әле нәтиҗәгә кадәр шактыйрак, әле башланмаган шейме. Менә бу конкурсның шул бер яхшы ягы бар. Безнең татар бит бик ялкау, ялкау халык, ул Тукаян тик әйтмәгән, үлгәнме ул дип, әле йоклый гынамы дип, ул мәрткә киткән. Менә конкурслар аларны уята. Чынлап та конкурсның нәтиҗәсе бар. Бик активлашты язучылар. Чөнки беренче стимул премия дигән әйбер. Минем менә Казан утлары журналының проза бүлегендә 20 ел эшләгән кеше буларак, үзебезнең баш мөхәрриргә соравым бар. Менә хәзер без жюрины ничәтә алабыз? Әгәр без конкурс ябык дип санасак, ул очракта без үзебез дә катнаша алабыз. Әгәр шул арасында без җиңүче булсак, безне обязательно битереп ташлаячаклар. Үзләре жюридә үзләре алалар дибеме? Әгәр ачык конкурс булса, без катнаша алабызмы? Biz әлегедә баягы тагын изгой булабыз. Ләкин журналда бит прозаиклар эшли. Көчле генә 4 автор эшләп ята, бүгенге көндә әйбәт утырып языла торган. Жюрины нишәтәбез хәзер? Әгәр дә без инде куйсак, бары тик чиновникларны гына, аларның әдәбиятка чын конкрет консультант буларак, эксперт буларак мин ышанмыйм бәяләренә. Демәк, әдәбиятта кайнаган кешеләр кирәк булачак. Менә без чын-чынлап ябык конкурс игълан итәбез икән, бу конвертлар соңгы секундка кадәр ачылмаган булырга тиештер. Без аны барып җитәрбез байбы, шулай бит. Моңарчы мин шактый ябык конкурска катнаштым, хәтта сәхнәдән турып конвертлар ачканым булды, ләкин бер ягы ачылган иде иннәнең. Мин икенче яктан кайчы белән кистем. Авыр туфрак җиңел булсын кешеләрнең әйбит, алар инде юк, шуңа күрә әйтә алам. Без мөгаен менә монда хәзер әсәр сөйләү турында гына сүз бара. Без бит конкурска килгән хәрәсәрне басмыйбыз. Аның инде хәлсезләрен кемнәрдән киләсендә чамалыйбыз инде без хәзер Аллага шөкрийме. Аның хәлсезләрен бары халыкка чыгармыйбыз инде. Һәм менә шушы хәлсез әсәр язган авторлар һәр вакыт безнең белән сугышта булачак. Ни эшлибез жюри мәсьәләсендә? Мин әзне читләбрәк башым әле. Менә без үзебез казанатлар бит инде 3нче ел конкурс оештырабыз. Әдәби конкурс шактый гына күләмле, киләсе елга 4нчесен игълан итәргә җыйнабыз. Без ачык итеп эшлибез. Ни өчен? Чөнки беренчедән безнең хикәяләр һәм повестлар гына һәм без аның мөмкинлегебез бар бастырып барга ел дәвамында. Шуңа күрә һәр әсәр бездә бастырылып бара да, аны укучылар карый, жюри билгеләгәннән соң бер кайчанда әлегә кадәр сораулар туганы булмады. Чөнки һәркем инде күреп үзе бәяләп бара. Ул бер яктан бик җайлы. Ләкин бу конкурсны ачык итеп эшләү бик кыенга туры килер иде. Чөнки романнар, повестлар, номинациялар бик күп. Аны әгәр каядыр бастырып барсак, каябыз аны бастырып бетерәбез һәм кая укып бетерә алабыз инде. Бу очракта ачык конкурсны бармады. Инде ябык конкурс инде бу әлбәттә гаделлек, намуслык турында уйлап эшләнде, ләкин Камил абыйның соравы бик дөрес. Жюри шуңа күрә бүгенгә кадәр әлегә кадәр аның игълан ителми, эшләнмәде. Безнең медиа агентлыгына да төште тәкъдимнәр, язучылар берлегенә дә, мәдәният министрлыгына да. Һәр кайда комиссия жюрига кемнәрне тәкъдим итәсез дигән тәкъдим белән хат язды. Без дә тәкъдим иттек. Димәк, монда без хәзер ләкин анда положениега язылган жюри һәм комиссия әгъзалары катнаша алмый дип инде. Бу һәр хәлдә дөрестер инде. Чөнки ничек күз алдына киләсең Камил абый? Мәсәлән, син жюри булдың да, синең романың бар ди, мин дә жюриде инде. Без икәү Мин бәхәстән ерак, мин катнашмыйм. Жюрига тыгаласыз, мин бәлки бераз түләрсез дә. Шуңа күрә минем уйлавымча барбер жюрига мөмкин кадәр әдәбият галимнәрендә, тәнкыйтьчеләрендә тартырга кирәк. Бәлки әдәби темага яза торган журналистлар да булса дөрес буладыр. Һәм комиссияның шушы нигездә мәлне эшләгәндә тәкъдимемне әйтә алам, жюри барбер катнашырга тиеш түгел. Әлеге үзенең әсәре белән. Шуңа күрә димәк без һәр кешегә уйлап сайларга тиеш булабыз инде. Бик ябык конкурс булырга тиеш була инде бу. Бик ябык. Тагын бер юлы бар, менә хәзер бит социаль нәрсә дип аталар? Шелтәрләр. Шунда әсәрләрне биреп барып, шул пароль яисә псевдоним белән. Ләкин анда да бөтенләй нитеп булмый. Мәсәлән, менә балалар җырлары чыкты бит. Анда теге Инстаграмнар ниләр хәзер менә шуңа бирегез тавыш дип бик күп мин үзем беләм инде. Килде теге тавышларны күп җыйдылар. Шулай нитә теге теләнә. Ансы да бар аның. Чөнки алар инде теге шундый әрсезләнде хәзер каләм ияләре.
Шуңа күрә монда гел юк теге конкурс битендә гел объектив була алмый, аны яшерен батырын түгел. Мәсәлән, кимгәдер әле жюри әгъзалары арасында, кимгәдер Зифа Кадырова язган ниләр шундый типтагы әсәре, кимгәдер Зөлфәт Хәким яисә Марат Кәбиров. Аны бит бер ниндидер менә ул бит формулалар түгел, математик формулалар. Менә бу формула дөресме, дөрес түгел. Ул әсәр бит зәвыклар төрлечә. Файла bir şey ул бит истирада уен инде. Анда ярый ул нәрсә дәйме, ләкин әдәбиятны уенга әйләндереп булмый. Юк, монда мөмкин кадәр гадел булырга тырышу турында сүз бара. Профессионал әдәбиятны күтәрү. Аннан соң бу Татарстан президенты каршындагы дип әйткәнбез икән, барыбер без сыйфатлы әсәрләрне күзәтә табыз бит инде. Әгәр без аны хәзер Иркәләп әйткәнчә социаль челтәргә чыгарып барсак, ул авторларның үзләренә дә шактый уят булыр, Камил абый сүзен хуплар. Без конкурска килгән әсәрләрне барыбер редакцияләп тәкъдим итәбез. Редакцияләп тәкъдим итәбез, авторлар белән килешеп инде. Ул укучы хозурына әсәр барыбер әдәби яктан эшләнгән камил булып барырга тиеш. Мин сезнең тарафтар түгел, халык үзенең каһарманын белергә тиеш. Ул инде язучы, ул күренергә тиеш. Аннан соң менә Дания ханым, аның шәкертләре курс эшләре, студентлар курс эшләре язалар, диссертация фәләнең теле дип. Син беләсең, син аны редакцияләгән. Ул аның теле түгел, гомумән. Яшә Камил Кәримовның теле. Иделдә мин шулай ширек гасыр эшләдем. Минем тел булып та чыга иде. Бүтән авторларның исемнәре бүтән инде әлбәттә. Шуңа күрә нинди тел турында, ул нинди объективлык турында сүз булырга мөмкин. Шуңа күрә мин гомумән әлбәттә журналда, кәгазь нидә вариантта әлбәттә редакциягә кирәк инде сүздә. Аны редакциягә чыгарып та алмый. Бу нидә социаль сәтләрдә анда нәрсә генә чыкмый бит. Автор үзе язганча чыксын. Нигә мин мәсәлән ялмыйм бит чыгарга үземнең әсәрләрне бер нинди редакторсыз. Нигә аларга ят булырга тиеш. Алар да мин язучы дип йөри, мин язучылар союзы. Син нәрсә, мин ким ди. Шуңа күрә мин бер нинди дә ни күрмим монда көферлек. Ничек язган шулай чыга? Ай бу шәп булыр, редакцияләмичә чыгарып карасак бер-ике авторны, җәмәгатьнең фикере үзгәрә, ялган карата. Әлбәттә шулай. Тагын. Ошон өчен конкурс бит инде. Ул тизәтеп, нитеп, сипләп чыгарган әйбер, ничә ул беренче урынга алды, аңламыйм, икенче, өченче. Уйланмасы кызыклы икән, аның образлар системасы кызыклы икән, аның телен төзәтеп чыгару ул инде икенче пландагы мәсьәләгә әйләнә. Берсе бик бәйләгән. Һәр вакытта Фатиховны гафу итегез, biz аны теле белән генә түгел, сюжеты белән эшләп туры килә. Монда мин Иркәләп белән бик килешеп барбар. Бу комиссия битендә зур яхшы конкурс беренче тапкыр шулай узара битендә беренчедән име. Монда әлбәттә жюри күрәчәк, бу һәммәсендә жюри хаталарын да күрәчәк. Монда әдәби эшкәртү мин әйтәм халыкка, кешеләргә, укучыларга барбер яхшы әсәр тәкъдим итәргә тиеш ахыр чиктә җиңүчеләрнең. Инде әлбәттә жюрига киләчәк хаталар, аны бердә төзәтеп тормаячак инде. Ләкин ул безнең интернет челтәрләрен дип әйтик инде, без яхшы әсәрләр белән, зәвыклы әсәрләр белән тутырга тиешбез бит инде. Монда бит әдәби эшкәртү белән турында сүз бармый? Орфография яктан. Юк, мин әйтәм, менә бу социаль челтәрләрдә чыгып барса, аны бит мөмкин чыгарга, сезнең сайтта чыгарга була. Ул таныш була, ни әдәбият белән кызыксынган кешеләр. Һәм жюринең ничек эшләгән, нинди объектив булуы да күренеп торачак. Менә бездә бит бөтенләй үк теге саламны кибәктән айыручы кешеләр бар. Юк, наданнар. Юк, әлбәттә бу конкурсның нәтиҗәсе билгеле булганнан соң һәр әсәрдә дөнья күрә тиеш дип саныйм, социаль чагыштыру өчен. Аннан соң тавыш җыю уены башланачак. Бездә авторлар актив хәзер, өйдә генә ятып шушы интернет артында гына утыручылар бар. Алар тавыш җыю белән мавыгачак. Ул безгә бер нинди жюрига миңа калса басым ясарга тиеш түгел булай бер. Бу әсәрләрнең күләме һәм саны шикләнгән буламы яки шиксез күләмдә кеше, мәсәлән, бер шигырь яки ике хикая җибәрергә мөмкин, 10-ны җибәрергә мөмкин. Юк, монда менә бу конкурсның беренчелеге, монда географик яктан да шикләр юк, яшь ягыннан да шикләр юк, һәм әсәрләрнең саны ягыннан да шик юк. Димәк, монда әйтик шигырьләрне 20-нен дә җибәрәләр, ләкин аның шуннан сайланачак инде. Аларда Алайса жюрига Алла ярдәм бирсен. Ләкин мин 1 ел эчендә, ел ярым эчендә 10 роман яза торган кеше бардыр дип уйламыйм.
Шуңа күрә инде монда аңлашыла. Феномен болар мөмкин. Dünya edebiyatında da bir transformasya geçire. Hazır indi 150-200 bitlik romanlar Batışta indi tabiği. Neçe yıllar indi hazır. Sıngı 30-40-50 yıllar içinde şolay özgeriş geçirdi. Biz bitinde göz alına getiririz. Roman buğaç Şeyh İmanur'un onun kalınlık Musa romanı var idi. Şunu da yıllar işleyip. Ana okup ana okup şiir içinde ne birege bulat. Tatar edebiyatının at kazanan okuşusu degen için. Şuna göre romanı elbette o 200 bitler o sayıvet indi o 250 yok kaybır kişinin toplatıp olmuyor yazganda da o rahatlanmıyorsun 500 bit. Şuna göre bunda nedir ni sıngı çiğin kuyruğa gerektiren 150 bitten de kimi maskatı iş roman mesela. Beyan polislarındalar 70-80 bitten başlanan 60 bitten mi? Daha yani şekil. Ne orta çayında anın niye buydu? Da bir de anın niye edebi teori yağından Roman материалы, повесть материалы ayrıla bit o bit bilen түгел, belki onların материалы bilen ayrılıp tur. Bir sızık bilen var atırgan ayır. Tegesi birinci sızık mite. Texnik talaplarını belki ota aytib ketirsiz, Tanif Fatiqim. Ko'lam yağından barmı nendiydir? Degelikte vakit meselesi. Vakit. Endi vakit koyabız ana. Mana şunысы bik mühim bit ali. Ayı. Onday talaplar koyulsa, ol talaplarga to'g'ri kelgan asarlarga konkurs o'tirish mumkin bo'lmayacak. Shunga ko'ra har qalamga tutingan kishi roman nindi bo'larga tegish, povest nindi bo'larga tegish, she'r nindi bo'larga tegish, haligi so'rovlarga javob bera oladi. Shu vaqtda dunyo adabiyotida biz bugun narsa ko'ramiz. Romanning da mana Irkaya Faylish aytgancha talaplar o'zgardi. Hatto she'r bilan proza orasidagi cheklar da jo'yila. Ham bu bik tabiiy qabul janrara formalar kelib kirdi. Agar janrara formalar bilan tatar yozuvchisi nindidir ur-yangi tendensiyalar qalqonlandira, ur-yangi asarlar bera olar ekan birsin, biz menga hech nima qarshi tugul. Rahmat, Ruzil. Ay. Менә шушы 30 әсәрне мин кашан укый алачакмын? Соңгы сроганың кашан халыкка барып җиткән срогы? Şuna göre min aldan çıkarıp var deyim. 30 gına tügel 500'ne 600'ne okurgan mümkünsin. Anın sırok neleri var bildiğinde? Anda suratları elbette көрсөтүлгөн. Hem şuşundan soň süýleşүү bolacak indi biz jurnalda bastıracakbız. Kitap neşriyetinde hem şuşu sosyal şiddetlerde hemmesinde. Min özüm şahsen konkursda kelgen bütün eserlerini de bastırýagynda. Surağı 21-nji ýylyň fevralinden soň, elan edilgenden soň. Barlyk eserler. Romandan kala. Demek bizning 2021-nji ýylyň 1-nji sentябryna kadar 9 nominatsiýada kabul edildi. Hem olar jiňүүçiler bilgilerine dekabr ayında. Romannyky 2021-nji ýylyň 1-nji dekabrına kadar kabul edildi. Hem indi tugan til gününde 2022-nji ýylyň fevralinde, 21-nji fevralinde jiňүүçiler biletlenecek. Şundan soň demek şuşu eserlerini indi halkka jitkirige mümkinlik doğacak. Şol günden başlap. 22-nji ýylyň fevralinden soň olar halkka jitkirile başlady. Eýe. Kaçana kadar jitkirildi? Mine hadir bunda uylap oturganda da mine uylap siýeşkende de uytudy. Belki şundan da bizge şunday maksus belki birer sosial çetlerde bir resurs da belki bizning medianyň resursunda alarnyň hemmesinde goýurgadyr. Men bildirmeymi 22-nji ýyl Kazanlyklaryň 100 ýyllygy diýen söz Allah bir sany ýyl boýu beýram iterge bolar. Meselesinde de yani grantlar, Minkult grantları boýunça eýbirler roý tapşyrylgan, no biz alany hamanda görmeýiz. Şuňa görä siz Gül görüp orasyn beýlen Kazanlyklarynda bütünüsün. Men şuňa görä 30 eýbir diýip soraýym. Bütünüsün birge soň. Biz indi her son sayın bir barabız. Hem indi Danya Fatihowna mene goşulyp gider belki şaqtygına grantlar boýunça ýübük ýaxşy eserler tudy. Şurada Fatih Hakimniň de ana jyry özüne görä ýaňy eser bolup geldi. Irkayla boýundan mena İlyas Alkina çygyp gelip, Rüzel Muhammed şiniki bik muhtariyet degen eser sikli bik
кишле Лилия Гыйбадуллина гомумән яхшы әсәрләр барлыкка килде, без аларны әле күрсәтербез. Барысында чыгара тиеш. Әйе. Алар тапшырылган дисең, тапшырылмаган дисең мисың син, менә кайдыр окудым мин сине. Тапшырылып бетмәгәндер, чөнки нәтиҗәләрен һаман күрмибез. Берәм-берәм генә чыгып бара, бөтен нәтиҗә. Тапшырылып биткән булыр диштер ул. Син калганнан да сорап ал, мәдәният министрлыгыннан. Микрофонга әйтсәгез. Тамга куеп барырга кирәк иде, мен әйткән идем. Бәйге буенча сораулар бармы тагын? Маратка яхны кычыкты излеги романның. Микрофонга. Хәерле көн, менә жюри әгъзаларына бирәм, миндә әйме сорау. Миндә әзрәк кенә бер төрле шундый фикер бар. Профессиональ язучылар булмаган кешеләргә мөмкинлекләр әзрәк булып чыга бит инде бу конкурста. Ничен дигәндә, ул язучылар союзында торган кешеләр, алар барбыр бит инде. Беренчедән инде аларның каләмнәре сытарган була. Мисал өчен, Балтачның бер авылында яшәп ятучы агай үзен күрсәтә алмаска мөмкин бит, чөнки ул профессионаллар белән ярыша булып чыга. Ничектер менә шулай икегә бүлеп карарга дигән килгән әсәрләрне. Сез сорау бергәндә кайдан һәм нинди матбуаттан әйтмәгез? Татарстан журналы Руфия Рәхмәтуллина. Менә сорау бик кызык тоелды миңа, чөнки булай дип караган вакытта без ничектер әдәбиятка нидер утилитар ноктадан якын киләбез кебек тоела миңа. Бер яктан конкурс игълан ителгән икән, аңа теләсә кем үзенең әсәре белән катнаша ала икән, димәк һәр кем бер тигез баскычта булып чыга бит инде. Әгәр Балтачның бер авылыннан кеше Язучылар союзы әгъзалары дәрәҗәсендә әсәр яза икән, ул әсәр җиңеп чыкмас дип әйтә алмыйм мин. Әгәр монда бит әсәр ярыша. Язучылар союзы әгъзасымы, түгелме, Балтачта яшиме, Әлмәттә яшиме, Азнакайда яшиме дип ярышмый. Шуңа күрә иң төп критерий, иң төп үлчәү ноктасы бу очракта әсәрнең сыйфаты. Инде менә әле генә булып үткән безнең бәхәсләшү, ягъни әсәрләрне төзәтеп чыгару, аларның тел ягыннан ярдәм итү мәсьәләсе, ул нәкъ менә шул беренче тапкыр каләм сынаучыга ярдәм итү турында сүз бара. Әгәр әсәрнең уйланмасы, аның эшләнеше, тематикасы, проблематикасы, геройлары ягыннан шын мәгънәсендә ярышырлык әсәр икән, бу очракта аның тел ягыннан төзәтелеп җибәрелә икән, ул әсәрне мин мәсәлән ниндидер Язучылар союзы әгъзасыныкыннан ким булыр дип уйламыйм. Шул ук вакытта менә икенче бер әйбер бар, менә бу сорау кузгата торган тагын бер әйбер бар. Гомумән менә постсовет чорында дип әйтик инде 90-нчы еллардан башлап әдәбиятта массачыл әдәбиятка тартылу көчле. Ул татар әдәбиятында гына түгел, ул рус әдәбиятында гына түгел, ул гомумән бик күп әдәбиятларга хас әйбер. Һәм менә мин еш кына язучыларның үзләреннән дә ишетәм, менә без ни өчен шушы рәвешле язабыз, массачыл әдәбият юнәлешендә язабыз, чөнки шулай иткәндә укыйлар. Шулай иткәндә укыйлар диләр. Ләкин әдәбият ул барыбер элитар әдәбият булырга тиеш, элитар әдәбият булырга омтылырга тиеш. Чөнки менә карыйк, әдәбият ни өчен языла, әдәбият ни өчен кирәк дигән сорауга җавап биреп карасак, гомумән ул кешенең дип әйтик инде, билгеле бер чорда яшәгән кешенең түгел, аерым бер кешенең түгел, гомумән кешенең дөньяны танып белү омтылышы белән бәйләнгән. Кеше бик тар дөньяда яши, ләкин аңа дөньяны танып белү омтылышы салынган. Һәм шушы дөньяны танып белү омтылышы салынган кеше өчен әдәбият ул яктылык чыганагы. Ул менә кеше үзе яшәмәгән даирәләрне, кеше үзе яшәмәгән гасырларны, кешеләрнең тормышын яктырта. Шулай бит инде. Шуңа күрә әдәбият яктылык чыганагы, ул югары максатлар куеп, югары идеалларга омтылып язылырга тиештә. Яшьләр язучылар, башлап язучылар өчен алар өчен бик күп конкурслар бар бит инде булай да. Идел максатлыклар инде. Монда бер әйберне төшенчә мәсьәләсен ачыклап китәргә кирәк. Нәрсә профессиональ һәм нәрсә ул эшчән.
Bizde anasın profesyonel yazıcı bilen profesyonel yazıcını buluyorlar. Profesyonel yazıcı demek ol üzerinin yazganına yaşayalatırgan yazıcı. Kalem kakına. Onlar bizde birinci güne hem aları da tiyatro bilen beylengen. Çünkü bütün şey bulalmayın. Profesyonel olun dedi yuvarı kimelde çın tegi edebi eser yaza alırlık kişi. Onlar da bizde minim bine koraysa bilen 30-40 kişi vardır. Kalganlar için yazıcılar sayıyoruz egzesi mi ol, egzesi tügül mü, ol üzeşenler. Yazıcılar sayıyoruz egzesi bulup turgan büyük kişiler cimletici bilmeyi. Şuna göre mesela Galipcan Mehmetçin Baltaş rayonunun Arbar ağılında yaşayken ol kim? Müzisyen mi, profesyonel mi? Minan profesyonel şagirdi bu sanayım. Profesyonel şagirdi, profesyonel. Kim Fatih, Fuat Sadar Eyüp'eyi, ağılda yaşay şuna yok. Şuna göre bunda kiminin koyda yaşıyor, hazırki zamanda indi bütünlüğü mühim değil. İkinciden, yazıcının profesyonelliği, ol indi bütünlüğü, yazıcılar nedir icat sayısında turga anın katnaşıyor bu neydi? Kaynagan iken demek ömrü şuna bağışlagan, o ülkede kaynagan, sen bunda katnaşmalı edip ciber bu mevcutinde biz müzisyenler için ayrım bir konkurs iştiratiş. Yok, şuna göre eğitim. Hazırki zamanda gülmen anasını biz müzisyen edebiyatını üstürü maksatını üstürmüyoruz bu nini edebi konkursunu. Biz edebi konkursunu üstürüyoruz kimelin üstürür için. Müzisyenler var, bulayda üstsinler, okusunlar, yazsınlar. Ondan sonra bunda bir de ikinci punktta var. Bunda maksatның birisi tatar tilinde edebi eserler icad edici yangi avtorlarni barlau degan. Ondan sonra men o'zi bizning praktikada chiqib aytalam. Bizning qadamlardan biz yoshlarni ketamiz. Kamila buda raslar biz o'zdirgan konkurslarda shulay bilmaymiz. Lekin 40-50% biz bilmaymiz. Boshqirdistondan kelib chiqqanlar yangi ismlar, ular bizning avtorlar bo'lib ketdilar. Demak, u bit yozishlar birligi ag'dasi bo'ladi degan bir narsa beradi. Birinchi ustunlik bermaydi. Kishining qo'li oldida qog'oz, qalam yoki endi notebookdan yozasan, kompyuterdan bunda asar turadi. U bit tanıqlıq bunda roli yo'q. Hayır, bunda bir kim soramay senin niye dokument Paçot gramatın var mı, medalin yok mu deyip. Gönmen ol termeden de yazala. Çünkü bu yeşilin konkursu eğer termede yatatıran kişi olsaydı. O bizi talantlı kişi olsa koydadır ne? Tübekten beri kilip çığa. Tübekten kilip çığa ol beri talantlı babaylar. El yanağına bir Minzeleşehir rayonundan indi kildi bir materyal ibet. Ömür boyu tabip bulup işlegen. Hem dünyaya analitik koraş bilen yaza. Turmuşta bulan vakıyanı. Min bu yazışını işitken yok idi. Hem bilaytip yazgan yazışını da көрген yok idi. Şul kadar kızık eser. Elbette tili bileştisi var çünkü vraş olarak resept yazıp Rusça öğrenenler arayımı. Lakin bu kazanıkları kuşağı şokka taratırgan evir olacak. Bir 40 kına bin. Bir kim kütmegen bunu. O avulda yaşayıp batkan rayonda vraş bulup materyal jibergen. Yani eser özü haliteyin bunda. Kazanıklarında ben sıngı sanlarda okudum. Sterli baş İsmail Hisamettin. O indi isim tügül, anın bir 10 yıl, 15 yıldır kilip çıkan nige edebiyat meydanı. O gacep yazar, dindidir ruh vardı, yerler ruh. Anasın nini ki yani Zebir Gimayev, tüven kamadan bu. Ul samavar bitindi, şu kadar gacep meydan, şep konkur, şep hikaye şu kadar bana tesir etti. Ul ayaksız turunda ne bileyim ne çıkan iki sanırlık Şerifullah abzı degen mi? No bu bütünde üzgetirli yakın kelgen deyir. Kengeytken mastap temаны. Mene alar bit sen etmişli nindir edebiyatta kaynap mene şuşundaki bu talap erişiler tügül. Alar kadar çitte hem şebek şeyler yazganlar hem jurnala çıkkan. Çıkkanına tügül alar cinyeçeklerde imanım kamil. Ha şulay mı? Ayı. Sal getireyim sözünü devam edip. Mene edebiyat tarixi 8 tomluk edebiyat tarixin işimiz bitindi biz hem şuşu proyekt kısalarında Başkırtistan'daki tatar edebiyatına küzetü bara. Hem ne şunday bir kızık көрініш hasil bulgan iken bizning 20-ci asır ahırına Başkırtistan'daki tatarlarning edebiyatı o negizde poeziya
Ул нигездә поэзия. Ә менә 21-нче гасыр әдәбияты, анда 30-дан артык зур прозаик барлыкка килгән. Һәм бу прозаиклар повестлар, романнар иҗат итәләр, хикәяләр иҗат итәләр икән. Һәм менә Казан утлары хәзер безнең шушы прозаикларны тәкъдим итү, күрсәтү проектында башлап җибәрде. Димәк, читтә яшәп, бөтенләй башка профессия кешесе булып, зур әдәбият, шын мәгънәсендә әдәби әсәр иҗат итүчеләр бар, һәм аларның саны арту ул әлбәттә шатландыра. Рахмәт, сорау бар. Идел журналынан Алсу Сәләхова, минем бер моментны гына төгәлләштерәсем килгән инде. Менә бу әсәрләрнең анонимлыгы сакланамы, сакланмыймы? Әгәр алар, мәсәлән, басылып барса, ул бит инде анонимлык сакланмый дигәнне аңлата. Менә бу әле ул жюриларга кем исеменнән эләккәнен, кемнең әсәре икәнен билгеле буламы? Менә шул әйберне аңлатыгыз әле. Социаль челтәрләрдә чыгып барсамы? Социаль челтәрләрдә яки журналларда басылса инде. Ул чыкса, пароль белән чыга инде, яисә псевдоним белән. Девиз белән, девиз. Әгәр аңа жюри риза булса, риза булмаса да чыгармаска да мөмкиндер. Юк, бу тәкъдимне чыннан да карарга кирәк әле. Ул бит псевдоним белән булса билгеле булмый бит инде. Чыннан да аны бәлки чыгара баргадыр. Бәлки псевдоним булгач. Рузилә сана язып чыгачак, халык белмәде дип. Тагын ярым? Син бит катнашмыйсың. Тагын бер сорау. То есть менә бу әсәрләр каядыр чыккач, буларны тарату җаваплылыгы Татарстан китап нәшриятына тапшырыламы? Пиар алар өстендә буламы? Дөньяга менә бу әсәрләрне бөтенләй дөньяга тарату, пиарлау моменты кем өстендә? Юк, Татарстан китап нәшриятында менә шул алда әйткән бары тик шул пункт кына. Ә булай монда эшләнәчәк шушы Мәдәният министрлыгы һәм медиа агентлыгы аркылы. Димәк, безнең матбугат оешмалары һәм инде Мәдәният министрлыгы, димәк, инде Язучылар берлеге һәм башкалар оешмалары. Юк, аны уйлап бетерәсе бар. Менә комиссия комиссия менә ул конкурста җиңгән әсәрләрне ниндидер бер тамга белән, бәлки аны менә Марат Әхмәтов белән чишеп бетерә кирәк. Комиссия үзе җаваплылык алып, нәшриятка тәкъдим итеп, нәшрият шулай кызыксынырга тиеш инде. Әйбәт әсәр икән, алар бит бойда чыгара. Теге режиссерларны сөйләр. Менә хәзер драматургларны санга сукмый. Теге мин үземнең мәнфәгатьләр өчен сөйли дип уйламагыз. Ләкин режиссер бит шулай ук әйбәт пьесаны чыгарып, әйбәт спектакль куярга тиеш бит инде ул берничә елга бер булса да. Аның бит үзенең ни күтәреләр, репутациясы әйбәт спектакль килеп чыкса. Әйбәт начар пьесадан әйбәт спектакль әверәп булмый барыбер. Шуңа күрә китап нәшрияты бит инде ул шулай ук әйбәт китаплар чыгару өчен җан атырга тиеш. Мәсәлән, әйбәт әсәрләр чыга икән, языла икән бу ярыш нәтиҗәләрендә. Алар аны чыгарыр дип уйлыйбыз. Чыгаруларын комиссия контрольгә алыр. Шул җавап сине канәгатьләндерәме? Безләргә журнал интересаторында яшәбез. Авторлар киңәйтү материал. Микрофонга кем булса. Микрофонга камиләбе. Микрофонга әйткәндә. Казан утлары алар үзләре башта чыгармакчы була инде әйбәт әсәр булгач, укучыга иң беренче алар чыгарына. Шуңа күрә нәшрият турына белмим, сөйләми. Аннан соң нәшрият. Юк, әлбәттә, менә бу җиңүче әсәрләр буенча сораулар тумас инде. Димәк, инде ул барбер безнең журналда чыгыр инде, алар барбер. Ләкин менә сезнең сорауыгыз чыннан да бик кызыклы. Мин аны хәзер безгә күтәрә кирәк, моны чыннан да. Калган әсәрләрдә барып бирешә тиеш кешеләргә. Бәлки сездә тәкъдим бардыр, менә ничек итеп без аны искә алабыз чыннан да. Бу әле уйланылмаган безнең чыннан да. Әлегә эш башланды һәм әсәрләр туплыйбыз. Монда димәк конкрет әсәрләр тунасы бара. Ә менә таратуларны ахырга безгә акча күчерелергә тиеш, әлбәттә. Кемдер аны белән бушка гына шөгыльләнергә тиеш. Юк, менә тарату сез аны ничек итеп күзалларына китерәсез? Социаль челтәрләрдәме, әллә бастырыпмы? Социаль челтәрләрдә дә бастырып кына түгел, 1000 тираж белән әллә нәрсә җырак китә алмыйбыз без нәшриятны. Социаль челтәрләрдә дигән тәкъдим миңа безгә ошады инде, без аны күтәрәчәкбез. Гомумән ошамады нәшриятка авторлык хукларын тапшыру. Безнең 1000 укучыдан артыграк китап укытыран кеше булмагач, без ничәргә дисең? Гомумән русда эрләмәгән сукмаган шахисан аштанлык ди. Әле конкурс үтмәгән, материаллар килмәгән. Анысын алга таба хәл итәрбез. Ничә бүген үк без нәшрият турында уйлыйбыз әле.
Озонлыклар турында уйлар кирәк беренче Мәсьәлә якта. күтәрде, аны хәзер чыннан Алга да таба бактыра уйланырмы башласа ярыйдыр. Бездән уйларбыз алайса. Гомән зур тиражлар рус телендә дә юк бит. Син шуны беләсеңме? Казанлыклар 8000 тираж белән чыга иш. Рус журналларын карасың, калган журналларын. Алар гомән кирчектә. Китап нәшрияты 1000 тираж белән чыгара, аның да 800 штугын библиотекага бирә. Ну анысы инде җитәкчелектән дә торадыр бәлки. Безнең җитәкче шуны казан. Сүз. Бір реплика біз көп кенә сұрауларға әле шушы жиылған әсәрләрне комиссия, жюри қарағаннан соң гына жауап таба алабыздыр. Чөнки менә 30 әсәр дибез, 30 әсәр җиңүче була дигән сүз түгел бит. Әгәр 30 әсәр җиңүче булырлык 30 әсәр булмый икән, ул унауда булырга мөмкин. Шуңа күрә социаль челтәрләрдән тарату дигәндә дә килгән әсәрләрнең сыйфатына карамыйча, аларның барсында социаль челтәрләргә урнаштыру мөмкинме түгелме дигән сорау туачак. Шулай бит инде. Сез бит үзегез матбугатта эшләүчеләр, бу сорауның каян килеп чыкканын, ни өчен әйтелгәнен аңлыйсыз. Бер кат әсәрләрне жюри караганнан соң күп кенә сорауларга җавап табылып бетер дип уйлыйбыз без. Дания Фатиховна Казанларында Пишан базары деген конкурс барган инде, зур булып инде. Чыкты, җиңүчеләр булды. Һәм аерым китап булып та чыкты. Казанлылары артыннан җирдә әлбәттә журналы бит. Менә дигән китап. Яли истәлеккә бездә бер-ике ният данасы бар. Шуңа күрә бу бер бәйләнгән бер-берсенә борчыласы юк Алла белсә. Әгәр шәп әсәрләр 30 гына түгел 60-70 килә икән, ул вакытта 60-70-ен дә бастырып чыгару җаен Татарстан табар, һич шиксез. Монда шәбәсәр дибез. Мәсәлән, bir кеше фәлсәфи шигырь җибәрә, bir кеше милли патриотик шигырь җибәрә, тагын ниндидер теге төрле төсмерләр белән булган шигырьләр мәсәлән. Ахыр чиктә монда 3 урын берәр шигырь сайланыла бит инде. Аны теге шигырьдә беренче урынга лаек үз кимәлендә, үзенең формасы ягыннан булса да беренче яки өченче урынга лаек. Аны ничек билгеләп жюри ничек бу эшне йырып чыгар икән дигән аптырау туа. Жюри өчен борчылма. Син шигырьләреңне яз. Татар туган телендә җырлый китмәсәң, дугашында җырлый жаратып, икесе ике төрле характерда, ләкин аерып булды. Аннан соң бер әйбер менә. Әйбәт инде. Син әйткәч, исемә төште, ул конкурслар бит инде гел булып торды инде. Мин яшәгән Совет вакытында анда бар иде конкурслар, бәлки монда юк, киңлектә монда юк, ни белән булмагандыр. Менә беренче урынга лаек әсәрләр табылмады дип чыга. Беренче һәм икенче урыннарга да әле мин күргәнем бар. Өченче урынга гына бирәләр. Ләкин бит менә ул, мәсәлән, бар авыл сабан туе, бар Казан сабан туе. Авыл сабан туенда килә, ну анда тизлек тә бүтән, аларның тукымы да бүтән. Ну ул бит шул үзләренең арасында алар барып беренче алдан килә. Алдан килгән егып салып, икенчесе чыга икән, барып беренче була бит инде. Ул әлбәттә Казан сабан туенда ярыша алмый. Шуңа күрә без нинди әсәр бар, шулар арасында беренче урын барып бар дигән сүз. Лайык табылмады дигән сүз дөрес түгел минемчә. Руфия, Кичкенә генә кыска гына сорау бирәм дә, конкурс этаплардан торачакмы? Беренче этап, икенче этапка чыккан кешеләр. финалистлар буламы? Ул алар җиңелрәктер дә әле. Ну кагыйдәдә юк ул нишәптер. Да мин фаразлавымча 1000дән артык эш киләчәк инде, 1000гә якын барбер. Бу инде бүгенге көндә изләп килгән икән. Аны Фәнил дөрес әйтте, аны укып чыга бит ул чәчләре барган икән 1000гә якын. Аның бит әйбәт әсәр булса рәхәтләнеп укыйсың. Безнең Нәтиҗәдә бер шигырь сайларга кирәк бит анда. Бер кеше уларны җибәргән. Юк, андай булмаячак. Ну менә бу конкурсның битендә аның төп максаты барбер менә безнең бүгенге хәлне чамалау. Әйтик, миңа менә Сочидан да шататар, хәзер кайдан да менә шушы конкурс буенча минем телефонны куелган да, шушы нигезләмәдә. Монда безгә хәзер барларга кирәк. Чыннан да күп булсын ул. Безгә чамаларга кирәк. Кемнәр бар икән безнең? Без шунда белмибез бит әле хәтта бүгенге көндә. Алга таба барыр өчен. Алга таба кемнән дә тәрбияләр өчен безгә бүгенге хәлне белергә кирәк. Бу конкурсның иң төп максаты шул минемчә. Бездә менә ниндирәк әсәрләр бар, нинди артылар булырга мөмкин, кемнәр белән эшләргә максатчан рәвештә алга таба инде. Һәм шуңа күрә шушы максат буенча барсак,
безгә туплап булдырырга кирәк менә хәзер жюриларны үзебезнең исемлекне. Аннан соң инде димәк алар белән эшләү китәчәк. Инде менә социаль челтәрләр буенча һаман уйлап утырам әле мин. Шул башымнан чыкмый. Юк, максат дигәннән менә бу ул җиңеләйтә әлбәттә менә бу short листлар, long листлар. Менә ни татар пьесасын шулай эшлиләр иде бит. Ул бит жюринең эшен җиңеләйтә. Башта ук нитеп барасың. Аны кем белән. Кем сиңа аерып бирә аласың? Шул жюри башкара. Эркәй Рафаилович, ул пьесаны башта җыялар сезне, туплыйлар. Аннан соң анализ ясап була. Ә безгә бит килә торган чыгара торга кирәк. Журнал бит конвейер. Чыгармыйбыз дип әйтәләр ул нәтиҗә. Монда по этап нишләп булмаячак бер вакытта. Әйе, чыгатыра. Соңыннан бәрібер йомгакны соңыннан утырып сайлысы була, ясыйсы була инде. Аның стиле бар инде бездә, эш стиле уже. Булган әйбер бит инде. Конкурс беренче тапкыр гына конкурс. Бутыйсыз. Хәер битне бута бутырдыгыз. Я бу конкурс булгач ничек чыгара барасың? Беренче чыгарып бар булмай. Сорауларга җавап бирергә дип килгән идегез. Күбрәк сорау туды. Безнең вакытыбыз тәмамланып килә. Әйтәсез фикерләрегез булса, конкурсны оештыручылар бармы, әйтәсез фикерләрегез калмадымы? Шуннан да бик зур рәхмәт бу конференция өчен, сораулар өчен. Менә сорауларның әзрәк булуы ачыкланды. Менә алга таба димәк без аны хәзер карарга тиешбез. Нинди формада мөмкин кадәр гаделрәк һәм мөмкин кадәр сораулар әзрәк калсын өчен шушы матбугат конференция бик кирәк иде. Шуңа күрә минем уйлавымча барыбер намуслы жюри булганда, эшкә намус белән якын килгәндә сораулар булмас һәм безнең әдәбиятыбызга яңа гына яхшы гына әсәрләр барлыкка килер, булыр һәм яңа авторлар табырбыз дип ышанам. Biz barımız da halkımızın hem anı halık itken, millet itken edebiyatını yaratağız biz. Bizge biz şartlanağız, evet eyvetler, evet eserler kövrek tutsa. Buna yarış kurseti, edebi yarışlar, konkurslar, bizde yazışlar bir küp iken. Hazır bizge nerse gitmek hem nerse kala, eyvetrek yazı, kala, eyvetrek yazıra gerek. Rahmet. Şu büyük maksatla tamamlık.